Болгар радиосының Иртәнге чәй тапшыруы Авылым йолалары бәйгесен игълан иткәч, Салавыз Муха мәдәният йорты җитәкчесе Эльмира Әюпова әлеге конкурста катнашырга карар кыла. Гөрли-гөрли каз өмәсе бара бүгенге көндә, хәзерге моментта бездә. Болгар, Болгар радиосында шушындый традицияләрне язып җибәрегез дигәчтен, без инде авылдашларыбыз белән бергә уйладык та, сал агызу турында язып җибәрдек. Һәм шушы сал агызуның нәтиҗәсе булып, беренче урынга чыгып, менә шушы бәйрәмгә алар безгә инде кунакка килделәр. Иртәнге чәй тапшыруын алып баручылар үзләре белән җырчыларны да ияртеп узган атнада Салавыз Муханга килде. Кунаклар арасында Болгар радиосының баш мөхәррире Илфар Кәримов, Иртәнге чәй тапшыруын алып баручылар Рөстәм Гайзуллин, Илнар Йосыпов һәм Эльвира Вилдан, яңалыклар бүлеге җитәкчесе Айнур Әхмәтов, эстрада йолдызлары Зәринә Хәсәншина белән Рәфинә Ганиуллиналар да бар иде. Мөслимдә беренче тапкыр бик гаҗәп, шундый ничек дип әйтим, гаҗәпләндем хәтта кунакчыл булуына бу төбәкнең. Без автобустан килеп төшүгә бөтен авыл халкы җыелган дип әйтсәк тә дөрес булыр. Бик зур рәхмәт безне менә шулай каршы алганнары өчен. Мин бик шатмын бүгенге көндә менә монда килеп эләгүемә. Дөресен әйткәндә, мондый чакыруга әле беренче тапкыр чакыралар. Каз өмәсе плюс концерт ул инде ниндидер яңалык минем өчен. Ләкин казны йолкыган бар, Аллага шөкер. Һәм ниндидер шатлыклы, мин яңага, яңалыкка бик тә позитив карыйм. Әлбәттә, кайтырга булдым. Хәзер инде менә бу атмосфераны күргәч, тагын да күңеллерәк булып китте дисәм дә була. Авыл уңганнары кунакларга каз өмәсе йоласын күрсәтте. Эльвира Вилдан да өмәчеләргә кушылып каз йолкышты. Бизәкле көянтәләргә асып, казларны Ык буена юарга алып төштеләр. Бәйрәмне Татарстан Яңа гасыр телеканалы да төшерде. Элек тә шушындый каз өмәләрен бик матур үткәрә торган идек. Һәрбер күрше күләм белән бергә җыелып, казларны тазартып, суеп алып кереп, тазартып, аны көянтәләргә асып, Ык буена бәкегә чайкарга төшә торган идек. Бәкедән төшкә кайтканнан соң, өйдә әбиләр тәбикмәкләр пешереп тора торган иде. Шул тәбикмәкләр белән утырып, яңадан каз майлары белән мансый-мансый тәбикмәк белән чәй эчтек. Каз өмәсе гомер-гомергә татар халкының бик матур йоласы булган. Шуңа күрә аны ул хәзер дә дәвам итә. Казлар күп булган кешеләр гадәттә күп итеп үзләренең иптәшләрен, дусларын, туганнарын чакырып эш итәләр. Каз өмәсе йоласын үткәрергә җыелдык. Бу бик кирәк дип уйлыйм. Бердән без дусларыбыз белән аралаштык, менә ничә көн шушылай итеп әзерләндек. Һәм балаларыбызга да бу безнең үрнәк булып тора. Алар шушы йоланы күреп үссеннәр иде инде. Казларны юып кайткан кызларны капка төбендә каз мае белән майланган тәбикмәкләр белән каршы алдылар. Каз өмәсе авыл клубында дәвам итте. Болгар радиосы концертына якын тирә авыллардан һәм район үзәгеннән дә халык күпләп җыелды. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.